экскурсиябызны татар бистәсе һәм иске татар бистәсе буенча махсус әзерләнгән экскурсиябызны башлыйбыз әкрен генә. Минем исемем Рошания Миңнуллина, Казан шәһәре буенча экскурсиялар үткәрүче. Һәм инде минем кулдашым булачак тарих фәннәре кандидаты Айрат Фәзрахманов. Айрат Фәзрахмановны барыгыз да беләдер, аны тәкъдим итү кирәк түгел. Ул шушы егетләр безнең татар яшьләре форумы, татар бистәләрен өйрәнү буенча шундый зур гына эш, акция үткәрәләр. Бишбалта, Адмиралтейство бистәсен, Тустау, Суконны бистәләрен өйрәнү һәм халыкка җиткерү буенча бушка экскурсиялар үткәреп, алар яхшы гына, матур гына шундый эш башкаралар, егетләр. Ничек дип әйтим, дөрес әйткәндә, на общественных началах һәм менә инде үзенең тудырган җибешен дип әйтик, бүген сезгә дә тәкъдим итәчәк. Безнең юлыбыз үтәчәк Булак буенча, Сулъяк Булак урам буенча, Шиһабетдин Мәрҗәмини урамы буенча, Әхтәмов урамы буенча, шулай Габдулла Тукай урамыннан чыгачак Татарстан урамына һәм Кәрим Тинчурин урамыннан Мәҗит Гафури урамнарына. Белүгезчә бөтенесе татарлар яшәгән урамнар, татар зыялылары, шәхесләре исемнәре белән аталган урамнар инде барысын да үтәчәкбез, күрәчәкбез. Безнең вакытыбыз күп түгел, сәгать ярым эчендә без әйләнеп кайтачакбыз шушында. Бер тапкыр хәерле көннәр, кичә менә безнең бистәләр буенча сессия булды, менә мондый материал әзерләнгән инде, кызганыч ул 2 данәдә генә калды. Һәм менә безнең анда нәкъ уртада Казандагы татар бистәләре картасы барлыкка килде. Мне кажется, можно Китәбез. Все, едем. Менә шундый карта безнең туды. Бу Казанда күпме татар бистәсе булган. Казанда, кемдер әйтә, 4 бистә, кемдер 5, кемдер 6 бистә диләр. Аны төгәл дип әйтергә, аның өчен теоретик сорауларына шешәсе бар. Менә санап киткәндә инде безнең бар. Бөтенегез беләсез, иске татар бистәсе. Бар безнең яңа татар бистәсе. Без шул 2 бистәне бүген узабыз. Шуннан башка да әле безнең бар Бишбалта бистәсе, ул Адмиралтействода Равшан апа әйтеп киткәнчә. Бар әле безнең Пләтән дигән җирлек, ул Әҗим мәчете булган тирәләр. Бар әле безнең Пырхава бистәсен татарча Барудия бистәсен дип атадылар. Анда 2 мәчет, 2 мәхәллә булган. Һәм безнең менә күпчелек бистәләр, алар нәкъ мәхәллә тирәли тупланган булганнар. Шулай безнең Ягодная Слобода дигән җирлек бар Казанда, ансы да анда татарлар күпләп яшәгән, Алафузов фабрикаларында эшләгән, һәм андагы җирлек шулай менә Җиләкле бистәсе дип аталган. Менә шундый татар бистәләре булган, һәм әле менә сез беләсездер, безнең Кабан арты мәчете бар. Беләсезме андый мәчетне? Ул җирлек Кол Мәмәт дип аталган, менә аны 6-нчы шундый 6-нчы татар бистәсе дип әйтеп була. Менә шундый җирлекләрбез, инде иске бистә һәм яңа татар бистәсе, ул әлбәттә инде төп татар бистәләре булган. Мин сезгә бирәм инде. Татарстан урамына хәзер без урамыбыз буенча барганда, оңда солда нәрсә күрәбез, шикелле экскурсовод шул аңлатырга тиеш. Соңрак инде мин микрофонны кулдашыма Айратка бирермен. Biz hozir sizning bilan Yerbeyev uramından barabız. Sol yağımızda belki matır binanı qarab o'tkazsizdir. Turli tusdagi ul ko'pdan to'g'ligina ochilgan Amerika maktabi deb ataladi, American School. Anda bolalarimiz ingliz tilida o'qiylar, boshlang'ich maktabi ham Mavlud uramında 5-11 sınıflar o'qitilgan maktab. Ul yağımızda qarag'iz, birida Lev Tolstoyning babasi, u bizning shahrimizning gubernatori bo'lgan 19-asr boshida, shunda u shu yerda yashaganlar. G'umuman siz bilasiz, Lev Tolstoy abilari ham singlisi Mariya bilan ati-anilari o'lgandan so'ng Qozonda opalari Pelagiya Yushkovada tarbiyalanalar. Ham Lev Tolstoy Qozon İmperator Üniversiteti'nin başta Şerif Fakülteti'nde sonra indi Yuridik Fakülteti'nde okuyup. Mene karşımızda biz uğramga çıkmayız. Karl Marx uğramında Kazan Aviasya İnstitutu'nun tüp binası belki bilesizdir. Bunda göremiyor, maklumat bularak aytıp gitesim kile. O hazır 1780 yıllarda arxitektor Kaftirov tarafından tüzülgen birinci İrler Gimnaziyası binası bula. Biri de
1943 елда махсус отдел конструктор бүлеге эшли башлый. Биредә Валентин Глушко һәм Сергей Королев репрессияләнгән, кайтартылалар. Һәм биредә без белгән шарашка дигән, инде біз аны халыкта шулай атап йөртәбез. Реактив двигательләрне алар шушында конструкторлар, беренче конструктор бюросы 43 елда башлана. Ни өчен шушында Казанга? Чөнки Казанда 1926 елда ачылган авиация заводы, шулай ук 287 номерлы Ленинградтан эвакуацияләнгән авиация заводы була. Димәк, авиация сәнәгатен шушында алар П-2, П-8 самолетларга реактив двигательләрне куйлылар. Шунда институтның ишек алдында булган бинада. Шуның күршесендә, шул Карл Маркс урамында Казакстан Республикасының гафу итегез, кай вакытта шундый русча өйрәнгән сүзләремне онытып җибәрәм, гафу итәсез инде. Каршыбызда безнең Казан Кремле, Казан кирмәне 16 гасырга хәтле инде ул агачтан булган һәм урамнары агачтан салынган йортлар, диварлары, һәм инде Кул Шәриф мәчете, Хан мәчете, алар таштан ясалган шундый биналар була. 1562 елда Идел буеннан табылган, чыгарылган ташлардан салына аның диварлары һәм 13 манара. Оң ягыбызда хәзер карап үтәбез сезнең белән Татарстан авыл хуҗалыгы бинасы 2008 елда төзелгән бина. Кайчандыр биредә Федосеев урамы була. Сез беләсез, Володя Ульянов Федосеев түгәрәгенә йөргәндә шушы урамнарда була. Инде оң ягыбызда Казансу елгасына урнашкан матур безнең яр буе дип атала торган, халыкның бик яраткан, күңел ачып йөри торган җире. Биредә кыш көне Европадагы иң озын катокларның берсе, аның озынлыгы 1 километр, 1 чакрым була. Һәм бу ягыбызда инде Казансу. Оң якта күрәсезме? Таш аяк дип аталган, аяк ул русча әйткәндә чаша, савыт, һәм менә ул оң якта Казансуның уң ягында басып торган безнең ЗАГС бинасы. Дурят архитекторы Дашин Намдаков 2013 елда проектлаштырды безнең шушы ЗАГС бинасын. Шушындай таштан ясалган матур савыт булган, шунда инде ярминкәләр вакытында 16 гасырга хәтле бик зур гөрләп торган ярминкәләр була. Шунда сәүдәгәрләр үзләренең алтын монеталарын сала торган була. Ул инде ярминкәләргә керә торган взнос дип әйтергә була, үзенчә өметләү. Сул ягыбызда Казан циркы 1967 елда төзелгән кызыклы конструкциясе, аның шушы Октябрь революциясының 50 еллыгына дип махсусланган шушындый безнең кызыклы бина. Биредә менә шушы урамнарда Ташаяк урамы мин сезгә күрсәтермен. Биредә инде Казансудан, Иделдән килгән кораблар товарларын калдырып, ярминкәләр һәрвакыт үткән. Хәзер уңга борылабыз һәм сул ягыбызда Казан кирмәнендә урнашкан Сөембикә манарасын 2005 елда төзелгән Кул Шәриф мәчетен карап үтә алабыз. Сез инде кич белән дә күргәнсездер, бик матур аның утлары яна. Һәм менә мин сезгә әле сез карыйсыз, танышасыз, инде алдагы булачак объектлар турында сөйлим. Без сезнең белән хәзер сул як Булак урамына чыгабыз. Булак ул Казансуның бер дип култыгы. Һәм Булак 9 ай буена Казансуга таба аккан. Казансуда су күтәрелгәч, кирегә әйтәләр, кирегә таба ага башлаган, Кабан күленә таба. Шуңа күрә һәр вакыт Кабан күлендә су чистарган дип. 1967 елда менә шушы тирәдә Булакны аста 16 метр астагы трубаларга куб кертәләр дип әйтгәндә, шуннан ага башлый су Казансу ягына таба. Һәм 1960 елларда уң ягыбызда күрәсез, Үзәк стадионны төзиләр, Казан циркын төзиләр. Әйдәгез барыбызда сул якта без күргән Кул Шәриф мәчетенә һәм инде Спас манарасына күзебезне Без әйтәбез, Казан бистәләргә бүленгән чынлап. Хәзер без Булак арты өлешеннән барабыз. Элегрәк Булак арты өлеше ул шулай Казанның читендә урнашкан
җирлек итеп сизелгән. Чөнки монда су, бөтен җирдә су, сазлык. Һәм менә бу җирлек, біз барган җирлек ул Мокрый Слобода дип аталган юеш бистә. Һәм анда теге ярлы халык яшәгән, криминал бик күп булган, һәм татарлар да бер өлеше анда яшәгән. Менә бу өлештән нәкъ бу юеш бистә башлана. Юеш бистә артыннан Емчиклар бистәсе, Ямчылар бистәсе булган. Ул әле рус бистәләре итеп саналган, чөнки бистәләр эчендә инде православ ширкәтләре булган, үз православ мәхәлләләр булган, инде иске татар бистәсе ул безнең икенче җирлектән башлана, аның хәзер инде Равшания апа дәвам итә. Курайшлар күптән Курайшлар булды. Әйе, менә безнең иске татар бистәсенең бер өлеше менә бу җирлекләрдән башлана дип әйтеп була. Курайш бистәсе дигән җирлек булган. Ул Казан ханлыгы вакытында да булган дигән мәгълүматлар бар. Һәм 18-нче гасырның урталарына хәтле татарлар бер өлеше менә Курайш бистәсе җирлегендә яшәгән. Ул менә бәлки беләсездер, Московский белән нинди урам әле безнең анда кисеше. Камалы? Әйе, заправка бар, менә анда Курайш бистәсенең зираты булган, мәсәлән. Министерство экономики, икътисад министрлыгы тирәсендә анда күл һәм якында шул Курайш бистәсенең мәчете булган. Һәм бер мәгълүматлар буенча Курайш бистәсенең бер таш мәчете булган. Ул таш мәчет 18-нче гасырның уртасында 40-нчы елларында җимерелә. Айрым бер әмер буенча бу мәчет җимерелә. Әмма бу язма мәгълүматлар гына риваят рәвешендә, аны турында Каюм Насыйри, Мәрҗани яза, әмма ниндидер башка материал белән ул әлегә исбатланмый. Курайш бистәсе дигән җирлек ул әлбәттә булган, һәм аның буенча риваятлар бер буыннан икенче буынга күчкән. Һәм менә безнең Нурла мәчете дигән мәчетебез яки Пишән базары мәчете бар. Ул менә бу Курайш бистәсенең истәлегенә дә төзелгән бер мәчет булып тора. 19-нчы гасырның уртасында инде 100 елдан соң җимерелгәч ул төзелгән 200 метрдан аралыкта. Сезгә бирәм микрофонны. Шулай да 1552 елда Явыз Иванның гаскәрләре Казанны алалар. Сез беләсез инде 40 көннән артык камап торалар. Ике походыннан соң Зия утравы төзелә. Зия утравы төзелүен сез бәлки беләсездер. Ярославль урманнарында 1550 елдан 1551 елга хәтле агач йортлар, биналар төзелә һәм алар 1551 елда Идел күтәрелгәч шунда салларда алып китереп 4 атнада төзелә менә шушы Казанны камап алырга дигән шушы форпостның шушы урнашкан җире инде. Шуннан соң август аенда 1552 елның август аенда Явыз Иван гаскәрләре шунда килеп Казанны камап алып, безнең татарларыбыз әлбәттә ахыргы каннарына хәтле сугышалар. Казан алынганнан соң биредә татарларны 30 чакрым ераклыкка сөрәләр. 30 чакрым зур сулардан Идел һәм Кама буйларында, Шулман буйларында шулай ук татар авыллары юк. Зур юллардан, зур урманнардан, шулай ук зур шәһәрләрдән читтә урнашкан булырга тиеш. Юк налево, потом прямо на Паша Мәрҗани. Һәм менә шушы да инде айрат әйткәнчә Мокрый Слобода бер вакытта да китми торган урамнар, сазлыклар, Казан су буе, Булак арты, Кабан күле артындагы урамнарга шушында сөрәләр дип әйтик, безнең татар халкын. Биредә безнең Пишән базары безнең атаклы Пишән базарыбыз әйме. Бу йортларыбыз 19-нчы гасырда төзелгән йортлар, сәүдәгәрләребезнең сата торган кибетләре урнашкан һәм 1840 елларда Юнусов үлер алдыннан үзенең улларына әйтеп калдыра Пишән базарының уртасында мәчет салырга. Чөнки сәүдәгәрләр вакыт юк бит. Галиев мәчетенә хәтле барып
Галиев мәчете вакытта башка ерактагы мәчетләргә барып намаз укып йөргән вакытыбыз юк бит. Шуннан соң инде Пишән базарының нәкъ уртасында Пишән базары мәчете төзелеп куела. Хәзер без аны икенче төрле Нурулла мәчете дип атабыз. Уң ягыбызда Амур номерлары була, шулай ук Карл Фукс дигән безнең атаклы профессорыбыз татар халкының тарихын, этнографиясын төптәнрәк, эчтәнрәк өйрәнер өчен үзенең йортын салып куя. Һәм Карл Фукс әйтүенчә, безнең татар халкы әгәр дә татарча укый һәм яза белмәсә, аларның авторитетлары, дәрәҗәләре булмаган диләр. Чөнки һәр вакыт малайлар мәдрәсәдә аерым укып, кызлар абыстайда укып, белем истәгәннәр, белем алганнар. Татар халкы һәр вакыт белемле булган. Шулай ук биредә барабызны сез беләсез инде, чаналарда, кыш көне атлар җигелгән чаналарда берничә тиенгә генә шәһәр халкын алар төрле җирләргә йөрткәннәр. Менә бер сүз истим инде безнең Нурулла Пишән базары мәчете турында 1847 елда төзелгән мәчетебез. Монда 3 кызыклы элемент тоташтырылган бу мәчетнең архитектурасында. Менә бу манарабыз ул Болгардагы Улы манарага охшатып төзелгән манара. Иштәге интерьер ул Ас-Суфи мәчетенә охшаган. Әгәр дә эченә керсәгез, аны күрәсез, анда паруслар дигән элемент архитектураның бар. Һәм ул Ас-Суфида андый элемент бар. Менә намаз укый торган бина тыштан карасагыз, ул Иерусалимда безнең Алякса мәчете эчендә Кубата Сухры дигән мәчет бар. Ин иске мөселман, ин иске таш диварлы мәчет дөньяда. Һәм моңа охшатып инде менә намаз уку бинасы Нурулла Пишән базары мәчетендә төзелгән. Аны Юнусовлар тарафыннан төзелгән мәчетебез. Димәк, инде без хәзер иске татар бистәсенең элеккеге иске татар бистәсе урнашкан территорияда барабыз. Едем вперед, едем. Вы пускаете, все, Сол ягыбызда Кабан күле, уң ягыбызда без Шәһәбетдин Мәрҗани урамыннан барабыз. Параллель урам Каем Насыйри урамы. Каем Насыйри урамында иң беренче 1767 елда төзелгән таш мәчет. Таш мәчетне сез беләсез инде. Екатерина II патшабикә килгәннән соң безнең татарларыбыз барып, рөхсәт сорыйда, шуннан соң ачыла, шушы төзелә башлый мәчетебез. Бөтен мәхәллә белән төзиләр. Менә хәзер уң ягыбызда безнең Апанаевлар мәчете кала, аны Якуб Султангалиев дигән кеше үз акчасында төзетә. Һәм менә уң ягыбызда 4 катлы бина, ул школа для иноверцев дип аталган инде. Менә шушындый урыс булмаган халыкларны шушы мәктәптә укытканнар. Хәзер уң ягыбызда Касымия Апанаевлар мәчете янында мәчетенең Касымия мәдрәсәсе һәм уң якта карагыз Апанаевлар мәчете, Шәһәбетдин Мәрҗани мәчете, шулай ук Апанаевлар мәчете 1767-1768 елларда төзелә. Прямо пока, да, тема бар. Уң ягыбызда 2 катлы бина, бу татар бистәсе префектурасы урнашкан бина. Хәзер Актямов урамында сворачиваем, прошу. Менә безнең мәчетләребез инде Казанда номерлар буенча мәхәлләләр булган. Мәрҗани, хәзерге Мәрҗани мәчете ул беренче мәчет дип саналган. Апанаев мәчете ул безнең әле шулай Тау Кушы мәчете дип атаганнар, Байлар мәчете дип атаганнар. Ул икенче мәчет булган. Менә биредә хәзер без килеп җитәбез, 3нче мәчет, 3нче мәхәллә ул Борнаев мәчете булган. Менә шул мәчетләр янында инде тормыш кайнап торган, бистәләребез яшәгән. Иске татар бистәсе иң башта 17-18 гасырларда кыйма белән әйләндерелгән җирлек булган. Агач кыйма белән ул теге шундый ныгытма рәвешендәге җирлек булган. 17-18 гасырларда ул шундый рәвештә булган. Хәзер без аны икенче төрле итеп сизәбез.
хәзер безнең уң ягыбызда менә уң якта 2 катлы бина, ул укытучылар мәктәбе булган һәм сул якта Габдулла Тукайның әдәби музее 1986 елда Шамил йорты дип аталган шушы йортны безнең Габдулла Тукайның әдәби музее дип музеена тапшыралар. Уң ягыбызда Апанаевлар йорты кала, кайчандыр ул Юнусовларның йорты була һәм менә шушында Юнусовлар мәйданы, Юнусов мәйданы, 4 якта 4 бакча, алар аталган Гүл ачу бакчасы һәм Мәхәббәт бакчасы, мәйдан дип аталган җирләр менә шушында инде тормыш кайнап торган. Каршыбызда сул якта менә хәзер калам, направо прошу. Зәңгәр мәчет, Зәңгәр мәчетнең дә тарихы кызыклы. Birinchi һәм икенче безнең мәчетләр, байлар һәм әфәнделәр мәчете дип аталса, 4-нче мәчет мәсәлән аны атадылар Кыллар мәчете. Ну, халык арасында Кыллар мәчете дип атаганнар, чөнки менә бу тирәдә инде күпкә ярылырак кеше яшәгән һәм мәчетне, мәхәлләне алып барыр өчен хәтта бу мәхәлләдә акча да җитеп бетмәгән. Беренче, икенче мәчеттә бай мәхәлләр булган, менә бу 4-нче кызганыч, хәтта 30-нчы елларга, хәтта 19-нчы гасырның 30-нчы елларына хәтле аны алып бара торган сәүдәгәрдә табылмаган, шундый истәлекләр дә бар, хәтта кышкыны утында табалмыйча яшәгән бу мәчет. Хәзер инде менә бу без иске бистәне тиз генә узып киттек сезнең белән. Иске бистә дигәндә хәзер күпчелек кеше менә бу Мәрҗани һәм Каюм Насыйри урамнарын гына саный. Чынлап дигәндә иске татар бистәсе ул бик зур мәйданны биләп торган. Менә барлык менә бу иске мәчетләребез бу тирәдә урнашкан. Ул менә нәкъ иске татар бистәсе җирлеге. Менә Тукай урамнары, хәтта менә колхоз рыногына хәтле җирлекләр ул иске татар бистәсе. Һәм инде иске татар бистәсенең ин шундый кайнап торган җирлеге ул тормыш кайнап торган җирлеге ул әлбәттә Пишән базары булган. Менә без Нурулла Пишән базары мәчетен узган чакта. Менә Пишән базары артындарак шулай 5-нче мәчет урнашкан булган, без аны күрмәдек. Аны хәзер Галиевлар мәчете атыйлар. Нишин Галиевлар, нишин Апанаев мәчете мәсәлән дип атала, нишин Юнусов мәчете дип аталар. Чөнки нәкъ менә бу сәүдәгәрләр бу мәчетләрне, бу мәхәлләрне тоткан. Хәзер без басып торган җирлек бу иске бистә биткән җирлек. Әгәр карасак, бу монда инде 9 катлы йортлар. Без һәм менә шулай барырбыз да туктап калырбыз. Без күбрәк яңа татар бистәсе турында сөйләрбез. Чөнки иске татар бистәсен күп без белә, ишетеп белә. Менә яңа татар бистәсен ничектер Казан кешесенә әйтсәң дә белеп бетерми. Мин үзем дә бу тарихны өйрәнгән чагымда күп кенә тарихлар ул беленмәгән иде. Минем өчен беленмәгән иде. Менә бу 9 катлы йортлар тирәсендә менә күрәсезме, ресторан аны тора. Сул якта. Күрәсезме? Анда тагын бер 50 метр узсагыз, анда 2 баскыч бар. Һәм менә шул 2 баскыч янында хәзер анда магнит кебете. Анда элек Казаковлар мәчете булган. 1875 елда Казаков дигән сәүдәгәрләр тарафыннан, Исхак Казаков тарафыннан мәчет төзелә. Ул мәчет зират нигезендә төзелә. Ягъни ул җирдә әле йортлар булмаган. Анда иске зират булган, һәм менә бу иске зиратта йортлар төзелмәс өчен, йортлар без беләбез, һәрвакыт йорт янында бәдрәф бар, бәдрәф ул нәҗис, һәм ул нәҗис каберлекләр янында булмасын өчен, һәм харам кибетләр ачылмасын өчен, менә бу җирлектә Казаковлар мәчете булдырыла, төзелә 1875 елда. Ул инде саны буенча мәхәллә 12-нче була. 12-нче мәхәллә була. Һәм аның бик шундый кызыклы архитектурасы бар. Монда табып алсагыз да бәлки. Без аны җибәрербез фотосын, Казаковлар мәчете. 100 елдасын кызганыч ул мәчет бетерелә. 1975 елда менә бу проспект төзелгәндә, Татарстан урамын төзегәндә, проспект түгел инде, аны менә шундый социализмның нәтиҗәләрен күрсәтер өчен, шундый безнең мәхәббәт,
зур күп катлы йортлар төзибез, Татарстан урамы, социалистик Татарстан дип, монда шундый яңа микрорайон булдырыла. Һәм бу яңа микрорайон булдырылганда кызганыч Казаковлар мәчетен сүтәләр. Һәм шулай иске бистәне дә бетерергә планнар бар иде. Һәм безнең бар атаклы профессорыбыз бар иде, кызганыч былтыр ул үлде инде, Нияз Абыйхалитов. Ул менә студент чагында, 70-нче елларда бу иске бистә өчен көрәшеп йөрде. Ул гына түгел, инде аны тирәли башка кешеләр дә булды. Һәм менә 70-нче еллар ахырында Аллаһка шөкер иске бистәне саклап калдылар. Анда менә бу яңа микрорайонны дәвам итмәделәр. Һәм әле 80-нче елларда да планнар бар иде. Аллаһка шөкер, иске бистәнең күпчелек өлеше сакланып калды. Әлбәттә 90-нчы елларда, 2000-нче еллар башында ул җирлек шундый ямсыз рәвештә иде, күп җимерек йортлар бар иде. Ул җимерек йортларны, ул хәрабәләрне күпчелеген хәзер торгыздылар. Һәм бу безгә бер мисал булып тора. Менә башка татар бистәләре кызганыч алар инде торгызылмаган һәм торгызылмачак та дип уйлыйбыз. Монда юл икән. Менә монда бар. Менә Казаков мәчете, мин сезгә анасын җибәрәм, безнең кичкенә фотолар, аның бик сәер шунда архитектурасы, ул хәтта кайсы бер кешеләр әйтәләр, католик храмга ошатып төзелгән. Ни өчен шулайрак? Безнең дөрестән дә мәчетләребез архитектурасы бик кызыклы. Андый архитектураны сез Идел буеннан башка төбәкләрдә Уралдан башка таба алмыйсыз. Чөнки безнең менә теге манараларыбыз түбә өстеннән шикелле төзелгән. Чынлап ул алай түгел, архитектура төзелешенә карасак, ул манара пронизывает как будто бөтен бинаны. Һәм ул биналарны, мин ни өчен Казаков мәчете турында шулай әйтәм, ул мәчетләрне рус архитекторлар төзегән. Кызганыч, безнең арабызда татар архитекторлары булмаган, чөнки укырга бирмәгәннәр. Госман империясыннан, Госман дәүләтеннән архитекторларны чакырырга ярамаган. Һәм мәчетләрне төзер өчен аерым бер стандарт булдырылган булган Россия империясыннан. Һәм бу стандарттан китәргә шулай ук ярамаган. Шундый шикләнүләр булган. Һәм менә 1873 елда да ул шикләнүләр булган. Һәм менә әгәр дә сез игътибар итсәгез, сул якта менә бу монда шундый низина, татарча ничегрәк була? Түбәнлек. Менә түбәнлек сизәсездер. Анда ул түбәнлектән алгарак китсәгез, анда хәтта күл сакланылган. Монда әлбәттә сазлыклы һәм шундый юеш җирләр. Монда кеше беркайчан да инде яшәмәгән, бары тик инде совет заманында гына йортлар барлыкка килә башлаган. Һәм менә бу сазлык, бу сулыклы җирлекләр иске бистә белән яңа бистәнең шиге булган. Казаков мәчете ул шигендә урнашкан булган. Һәм Тукайның әйтәләр, бу сүзләренә бу җирлеккә карый, ике бистә арасы, ике чүплек арасы. Ни өчен чүплек менә бу җирне карасак, менә бу җирне сул якта, менә бу җирне карасак, ул чыннан да чүплек булган. Монда бөтен шәһәрдән нәҗис әйберләрне җыеп монда түккәннәр. Аерым шундый арбалар йөргән, атлар, хамалар менә монда агызганнар. Хәтта әле 40-нчы елларда да, минем әтием 40-нчы елда туган, ул 40-нчы елларда да әле монда исләр шундый зәһәр исләр килгән. Түгә торган булганнар да әле 40-нчы елларда совет заманында да. Хәзер инде без дәвам итәбез һәм әкренләп яңа бистә җирлегенә керәбез. Менә хәзер сез күрәсез инде алда тимер юл. Ул тимер юл хәзерге вакытта шулай иске бистәне яңа бистә белән аера. Әмма ул тимер юл чынлап дигәндә 20-нчы елларда гына төзелеп бетә. Ул Поляковская дамба дип аталган элегрәк. Һәм менә бу без асфальт юлынан барабыз бит. Шулай бит. Ул хәтта 40-нчы елларда фотолар бар, бәлки шулай җибәрербез.
Менә мин Казаков мәчетен җибәрәм фотосын. Бу асфальт юллар хәтта 40-нчы елларда да монда асфальт юллары булмый. Менә трамвай юлы гына була. Һәм яңа бистәдән бары тик трамвай да гына китеп була иде. Яз кыны монда шундый су, бөтен нәрсәне су баса иде. Хәтта яңа бистә кешеләре көймәдә башка шәһәрнең башка җиренә бары тик көймәдә генә барып җитә алган. Да, вот сюда все правильно. Алда без күрәбез Речпортны инде. Речпорт ул безнең 62-нче, менә шундый, менә шулай су баскан. Сулай җибәрәм. Менә алда безнең Речпорт. Да, мы сейчас вот проедем через Речпорт, да. 62-нче елда гына ул чынлап безнең төзелгән. Һәм ул вакытта Идел 57-нче елга хәтле Иделнең шикләре гомумән икенче төрле булган. Идел, сез беләсез, анда монда Казан янында аның суы азрак булган. Менә хәзер су баскан җирләр, ул җирләрдә болыннар булган, анда хайван асраганнар, яңа бистә, иске бистә кешеләре хәтта 90-нчы елларга хәтле үк кайсы бирләре хайван асраган. Хәзердә без берничә кешене таптык, Пирәтән җирлегендә бер бабай, 78 яшьлек бабай, 2 сыер тотам ди. Андый кешеләр әле очрый монда. Яңа бистәдә дә менә шулай булган. Минем әби бабаларын, әтием яңа бистәдә, алар да хайван асраганнар, сугыш вакытында, сугыштан соң шундый авыл чарак инде тормыш рәвеше булган. Инде Речпортка, Иделгә килгәндә инде 57-нче елда Куйбыш су саклагычы төзелгәч, инде монда сулар баса һәм хәтта яңа бистәнең бер өлешендә су баса. Менә безнең йортны да кызганыч 57-нче елда су баса. Ул Мехчылар урамының ахыры, элек ул Ямашев урамы дип аталган. Без ул урам буйлап узырбыз әле. Менә шундый bir яктан караганда Речпорт ул шундый 60-нчы, 50-нче еллар ахыры, 60-нчы еллар башы архитектурасының бер үрнәге булып тора. Хәзердә инде андый биналар күп калмаган һәм ул тарихи әһәмияткә ия булган бина итеп санап була. Һәм менә Речпорт ул безнең Девятаев урамында урнашкан. Девятаев кем икәнен беләсездер? Әйе, менә Девятаев ул әйдәк дальше, да, поедем. Девятаев инде ул безнең Речфлотта эшләгән кеше. Шуңа күрә һәм кайсы бер кешеләр әле хәтерли аның теплоходта капитан булуын. Грузовой, да, капитан булуын хәтерли. Һәм инде аның bir yazmışның bir өлеше инде яңа бистә белән бәйле дә дип әйтеп була. Кайсы бер хатерләр буенча Девятаев татарчада сөйли алган кеше, ул үзе Мордва милләтеннән булган. Хәзер без сезнең белән борылырбыз Мехчылар урамына. Мехчылар урамында бердән-бер таш диварлы иске йорт калган. Яңа бистәдә уйлап карагыз, менә яңа бистәдә бердән-бер ике генә бина таш диварлы яңа бистәдә калган, шундый ук рәвештә төзелгән рәвешендә. Ул бина атала мазут йорты. Ни өчен мазут йорты? Чөнки анда мазут цистерналары торган. 19-нчы гасырның 40-нчы елларында төзелгән бина. Барлык Казан менә керосиннар, мазутлар менә монда зур күләмле сәүдә барган. Һәм цистерналар хәтта әле 40-нчы 50-нчы елларда да анда цистерналар әле булган. Һәм безнең менә бер фотография шулай сакланып калган. Казанга хәтле фашистлардан бер самолет разведчик монда очып килгән һәм bir nokta bularak bombalangan bir nokta bularak fotografiyada suratlangan менә бу мазут йорты. Чөнки монда цистерналар янып китәргә бик яхшы булган җирлек. Аллага шөкер, бомбардировщиклар Казанга хәтле очып килмәгән.
бары тик самолет разведчик кенә. Һәм ул фото интернетта бар, ул бик шундый кызык. Әйе, һәм бер ориентир буларак, анда Иске Таш мәчетендә күрсәтелгән, ул карта гына шул. Җибәрәм, карап алырсыз, анарсын фотоларны кире кайтарыгыз. Мехчылар урамы Совет заманында Ямашев урамы дип аталган. 60-нчы елда направо. Так, мы проехали, да, все-таки? Да, Меховщиков надо было. Ну ладно, все. Там тупик был. Ну, анын ин башында Меховщиков 2 адресы буенча нәкъ мазут йорты урнашкан. Кемгә кызык, карый алыр, ну, карап узырсыз. Бердән-бер таш диварлы граждан архитектурасын үрнәге булган бер йорт. Аннан быел гына кешеләрне ветхий жилье программасы буенча башка җирләргә күчергәннәр. Әлегә 17-нче елга хәтле әле анда кешеләр торган булган. Хәзер инде без менә яңа бистә буенча барабыз. Бу инде Гафури урамы, элек Малый Симбирск урамы дип Большая Симбирск урамы дип аталган, менә Мехчылар урамы Мехчылар урамы Малый Симбирск дип аталган. Хәзер без сезнең белән Гафури урамының уң ягында карагыз, безнең гимназия, беренче татар гимназиясе. Элек 35-нче мәктәп булган, Совет заманында шулай татар телендә укыту процессының бер өлеше татар телендә алып барылган. Хәзер дә шулай өлешчә алып барыла. Менә бу җирлектә инде мехчылар комбинаты урнашкан булган, мехчылар берләшмәсе, мех берләшмәсенә 10 завод кергән. 10 заводның 7-се ул менә яңа бистәдә урнашкан булган, һәм ул завод 1928 елда, беренче завод 1928 елда төзелсә, башкалар инде башка 2 завод сугыш алдыннан 30-нчы елларда төзелә. Бу инде Казанда безнең Фан-24 дип әйтәләр, развлекательный комплекс. Әмма ул менә шул мехчылар комбинатының нигезендә төзелгән җирлек. Бу 80-нчы елларда төзелгән яңа корпус булган, аны хәзер инде шул сәүдә һәм күңел ачу үзәгенә әйләндергәннәр. Biz hozir kelib җиткән җирлек Иске Таш мәчете була. Әйткәнемчә, Иске Таш мәчете нәкъ 1552 елда үлгән шәхесләр хөрмәтенә төзелгән булган. Ул 1882 елда төзелгән булган. Аның архитекторы Шмидт, төзәтүче бай сәүдәгәр Утямышев гаиләсе инде ул нәселе. Хәзер дә аларның нәселе дәвам итә, аның нәселенең дәвамчысы хәзер Казанның баш архитекторының урынбасары булып тора. Иске Таш мәчете күрәсез, аның манарасы Болгарның архитектурасына охшатып төзелгән. Инде намаз бинасы инде төп бинасы аны ул классик рәвештә төзелгән. Әмма менә бу риваят 1552 елда имеш монда шаһитлар күмелгән. Ул риваят әле исбатланылмаган һәм шулай кире кагышулар да юк. Ике гипотеза бар. Берсе менә нәкъ 52 елда үлгән кешеләр монда күмелгән. Икенче гипотеза Пугачев восстаниесе вакытында татарлар бик күп катнашкан бу восстаниедә һәм алар үлгән кешеләрне менә монда күмгәннәр. Ну, икенче гипотеза бер нәрсә дә юк. Анда каберташ дигән. Ике каберташ. Монда үзебезнең кулларыбыз белән каберташларын тотып караганы бар. Һәм чынлап та монда әгәр дә төзелеш эшләре барган чакта сөякләрне тапканнары бар. Кызганыч, хәтта археологик шурфлар да әле монда ясалмаган кирәкне эзләнүләр эшләргә. Хәзер ул мәчет эшләп килә. 90-нчы елларда Равил хәзрәт аны торгызган. Совет заманында ул манар сакланып калган булган. Рәсемнәр өчен булган мәктәп монда эшләп килгән. Ул 35-нче мәктәпкә карый иде. Һәм инде 92-нче елда ул мөселманнарга кайтарылган. Равил хәзрәт узак еллар 20
3 ел дәвамында бу мәчетне караган. Инде хәзер аны ул мәрхүм, аның инде туганы бу мәчетнең караучысы була. Надир хәзрәт һәм әле икенче хәзрәте бар, Харис хәзрәт. Алар монда җомалар укый. Мин Иске Таш мәчетенең имам хатибы Надир хәзрәт Шаймуратов. Немного хочу рассказать про нашу мечеть. Наша мечеть основана в 1802 году. Ләрдән санала Иске Таш мәчете Казан шәһәрендә 9-нчы Таш мәчет 9-й соборный белокаменный дип тә аталган. Бүгенге көндә халык телендә Иске Таш мәчет дип аллыклап хөрмәт итеп йөртелә. Аның сәбәпләре бар. Бу нигезгә, бу мәчет нигезенә Казан шәһәрен яклаганда халак булган мөселман кардәшләребез күмелгән. Халык хөрмәт кылып, аларны да дога белән искә алу өчен мәчетебезгә килергә тырышалар. Бүгенге көндә безнең мәчетебезнең тагы бер үзенчәлеге бар. Бу мәчеткә хатын-кызлар бик теләп йөри. Ул хатын-кызлар мәчете буларак та халыкка танылган. Бүгенге көндә мәчетебездә Фатыйма хатын-кызлар мәдрәсәсе эшли. Шулай ук намазлар укыла. Кызганыч, мәхәлләсе зур түгел, хәтта җомгага да бер 15-20 кеше генә җыела. Хәзер яшәргә башлады, кеше күбрәк җыела башлады. Монда бу җирлектә, менә монда йортлар без тикшереп карадык, күбрәк рус халкы тора. Точмашта эшләгән кешеләрнең йортлары бу 60-нчы елларда төзелгән. Шуңа күрә шулайрак килеп чыкты, мәхәлләсе зур түгел. Һәм аның ишендә әле теге ремонт эшләре дә кирәк. Тышта күрәс түбәсе дә начаррак хәлдә. Мәхәллә әлбәттә үз җилкәсенә ала бу эшләрне, әмма акчалары җитеп бетми. Һәм тагын бер үзенчәлек, хәзерге үзенчәлеге анда хатын-кызлар өчен мәдрәсә эшләп, Фатыйма мәдрәсәсе, һәм анда күпләп менә 15-20 ир кеше йөри җомга намазына, хатын-кызлар күбрәк йөри. Шуңа күрә менә хатын-кызларга бигрәк тә рәхим итегез. Нәкъ хатын-кызларны укыта торган бер җирлек. Һәм алар бик яхшы элемтәдә мәчеттәге урнашкан 1000 еллык мәдрәсә белән элемтәдә. Менә шуларак шундыйрак тарихлары. Аның якында менә анда агачлар үсә, бабайлар бакчасы дип аталган җирлек. Анда танцплощадка булган 60-нчы елларда, һәм менә кайсы берләре әйтәләр, сиякләр янында инде биюләр булган. Бу бик тә яхшы күренеш түгел. Иске Таш мәчетенең имамнары Амирхан нәселеннән булган. Амирхан нәселе үзләре гәрәйләргә тоташалар дип әйтәләр. Хусейн Амирханов аның имамы булган, һәм Зариф Амирханов. Хусейн Амирханов ул Фатих Амирханның бабайы. Хусейн Амирханов, әлбәттә, сез беләсез, тарихчы, шулай ук мәгърифәтче, Амирхания мәдрәсәсен торгызган кеше, атаклы Амирхания мәдрәсәсе эшләгән каршында бу мәчетнең, һәм Амирхания мәдрәсәсендә мәсәлән Гаяз Исхакый укыткан. Анда карый башласаң инде Амирханиядә күп кенә шундый атаклы имамнар да укыган. Бу Казанда Иске Таш мәчете тагын бер үзенчәлеге иң зур мәхәллә булган. Монда 1200-дән артык кеше саналган бу мәхәлләдә. Бу бик күп. Ни өчен шул хәтле кеше? Чөнки монда ярлы халык торган. Һәм бу ярлы кешенең садакасы бар тик 1200 кешедән генә шул хәтле садака җыелган бу мәхәлләне тотыр өчен. Кайсы бер мәхәлләләрендә 300, әмма мәсәлән Пишән базары мәхәлләсендә 60 кеше генә язылган булган. Шул 60 кеше шундый зур мәчетне күтәрә алган. Монда 1200 кеше садакасыннан генә күтәрә алганнар. Кызганыч, Амирхания мәдрәсәсенең агач йорты сакланып калмаган. Амирхановлар торган йорт ул менә бу Шуваловкалар нигезендә булган. Бу йортларын Шуваловкалар дип атыйлар килеп. Чөнки 20 пример Шувалов килгәндә килгән. Ничекинде 20 метрлы фатирда кеше тора ала дип. Һәм шуннан соң бу йортларны Шуваловкалар дип атый башладылар. Анда менә Амирхановлар йорты, менә бу йортның, менә бу беренче йортның астында
калган. Кызганыч. Һәм менә монда күбесенчә менә бу шулаловкалар йортлар. Алар сүтелгән. Әле берничә агач йорт калган. Кем менә безнең фильмны карады, анда бер әби сөйли иде. Без монда безнең 5нче буын инде торабыз бу йортта диләр. Бер кайда китмибез. Берничә 5-6 йорт калган. Анда Камил Якуб урамы, Камил Якуб ул инкыйлапчы, Габдулла Тукайның дусты булган. Анда Дулат Али урамы шулай Габдулла Тукайның дусты булган. Монда Хусайн Ямашевлар торган бу җир Мехчилар урамында 17нче йортта Ямашевлар торган. Зур таш диварлы 3 катлы йорт булган, кызганыч ул сүтелгән 70нче елларда. Ягъни менә нигә Ямашев урамын дип атаганнар? Анар соңгы кварталга күчкән инде, Ленинский районга күчкән урамның исеме, монда Мехчилар дип калдырган. Чөнки монда менә шул Ямашевлар йорты булган, сәүдәгәр Ямашевлар. Хусаинов ул аларның нәсел дәвамчылары гына булган. Һәм шул йортка Тукайда килгән. Беренче гимназиядә, беренче татар гимназиясендә яңа бистәгә багышланган музей бар. Кызганыч, хәзерге вакытта анда, татар теле, татар әдәбияты укытыла, татар мәктәбе итеп санала, әмма күпчелек өлеше рус телендә алып барыла. Анда да кызыклы кешеләр эшләгән, үз вакытында музейны җыйган кешеләр үлеп калдылар, 3-4 ел элек. Очрашып булмады ул кешеләр белән. Менә сезгә шундый мәрәҗәгать, өлкән яшьтәге кешеләрдән хатирәләрне яздырыгыз, зинһар, видео яздырыгыз. Чөнки күрәсең кеше йөри, актив, анарсын юк була. Әйдәгез. Бергә сорау, Азат. Айрат Гафуев. Нишләп булай әйтелгән бабалар бакчасы ди? Шулай менә бабайлар әйтә алмый. Һәм аның турында бабайлар бакчасы турында. Һәм Бакыр бабай бакчасыдыр ул. Булма, юк бу бабайлар. Башка Бакыр бабай. Анарсын бар бабайлар бакчасы 5нче хастахана янында бабайлар бакчасы дигән җирлек булган. Һәм шул менә бабайлар бакчасы дип аталган җирлек 5нче хастаханәдәге 5нче бабайлар бакчасы җирлеге ул былтыр гына анда агачларны кисеп парковка ясаганнар. Һәм менә бу бабайлар бакчасы нигезендә иске татар зираты булган. Менә былтыр без хатлар яздык, менә монда зират җирлеге, анда күренә калкулыклар бер кабер ташы да калмаган, әмма анда чынлап та карталар буенча зират булган. Һәм менә минем теория буенча, теге бабайлар бакчасы зират өстендә булган, бу да бабайлар бакчасы аталар. Бәлки менә зиратны күздә тотып, шулай бабайлар бакчасы дип атаганнар бу җирлекне. Әмма минем җавабым юк. Ни өчен бабайлар бакчасы? Төгәл җавап юк. Менә бу инде менә бу урыннан Иделгә хәтле 50 метр. Иделгә сиденьедәме? Моның хуҗасы бармы, Айрат? Кем мәхәлләсе? Бу Ак мәчет мәхәлләсе. Хуҗасы бармы? Менә хәзерге вакытта. Русиягә биргәннәр, түбәне күтәргәннәр. Манара әле күтәрмиләр, хәзрәте юк, мәхәлләсе юк. Аңладым. Әйдәгез 1 минут кына монда басып торыйк. Бу мәчет, фотосы сакланган. Фотосы сакланган. Минем үзем белән юк, кызганыч. Ул иске мәчеткә төзегә охшаган мәчет булган инде. Манарсы гына икенче төрлерәк булган. Монсы михраб өлеше инде. Ул хәзер яшел төстә, элек ул Ак мәчет дип аталган, чөнки ак төстә булган инде. 1801 елда төзелгән булган. Бу иске таш мәчетеннән 1 елга өлкәнрәк булган мәчет. Монда аны Ракыйбай дигән исемле кеше, Ракыйбай Урназбаши дигән кеше төзеткән булган. Ул теге байрак мәчет итеп саналган. Монда яңа бистәдә яшәүче байлар менә монда бу мәчеткә йөргән 300-400 кеше мәхәлләдә саналган. Аның шулай ук мәдрәсәсе булган. Монда иң атаклы имамнардан Кашафетдин тәрҗеман монда эшләгән булган. Кашафетдин тәрҗеман ул казый булган, анарсын Ризаэддин Фахриддин вакытында, совет заманында 20нче елларда, 30нчы елларда мөфтияттә казый булып эшләгән кеше. Мәгърифәтче, шулай ук тарих белән дә шөгыльләнгән.
Менә хәзерге халаты шундый инде. Айрат, менә бу ягы пристрой моның име? Әйе, менә бу пристрой. Әйе, менә бу совет заманында башта 35-нче мәктәптә бергәннәрдер дә кызлардан алган. Анда заводка биреп монда ФЗУ булган. Һәм соңгы 80-нче елларда дип әйтәләр, монда шундый сәнәгать бинасы булган инде. Киреп буламы анда? Юк, бикләнелгән. Менә шундый халаты инде. Ну, мөфтият кулында инде. Хәзер ул мөфтият кулында түбәсен каплаганнар 2-3 ел элек. Кызганыч мәхәлләсе юк, монда кем йөри дигән сорау туа, йортлар якында юк. Монда берничә тагын күрсәтәм, кызыклы әйберләр. Менә күрәсезме, алда шундый иске бер йорт, ак төстә. Ул сайдинг белән капланган инде. Ул бердән-бер шундый 2 катлы агач йорт сакланып калган яңа бистәдә. Якуб Козлов дигән сәүдәгәрнең йорты 1940 елларда төзелгән ул йорт. Һәм Якуб Козлов ал мәчетнең мәхәлләсен тоткан кеше. Һәм ал мәчеттә Якуб мәдрәсәсе дигән мәдрәсә эшләп килгән, аның акчасына. Аның киләчәк язмасын ничек? Аны списокка кертеләр, бу списогына заявкада ул хәзер. Әле карамаган, анда дыска урнашкан булган. Хәзер ул кем милегендә хәтта әйтә алмыйбыз, запрослар җибәрдек. Фундаментлары бик төпле шундый. Әйе, төпле. Халаты да бик яхшы, җылынып тора ул бина, ул әлеге вакытта яхшы рәвештә. Монда инде бу мехчылар заводы 40-нчы елларда төзелгән биналарында. Ул якта да мехчылар заводы биналары, әле аларның карамагында. Һәм анда менә кызык бер манара бар, ул пожарный каланча дип әйтәләр аны. Мех заводының элек директоры әйтә, юк бу пожарный каланча түгел, бу водонапорный каланча документлар буенча. Да бер бик кызык абый әле мехчылар заводында музейның башлыгы 85 яшьлек элекеге бу Михаил Абдинның ген директоры Нафаль Салихович. Ул шундый татарча сөйли торган яңа бистәнең тарихын бик яхшы белә торган кеше. Бик күп фотолар бирде. Анарсын инде тагын бер әйбер, менә бу агачлар артында Идел инде, анда дамба, анда чыгып була, шундый кызыклы урыннар анда күренә, грузовой порт. Безнең яңа татар бистәсенең зираты моннан 300 метр башлана. Әйе, авашыгы инде зират. Тукай кабрына ләбәсендә. Һәм Тукай кабры янында инде башка безнең мәшһүр шәхесләребез күмелгән. Әгәр дә машинада йөрсәгез, ул яктан киреп була. Баш капкасыннан түгел, менә ул яктан кирсәгез, тизрәк табырсу урыннарны. Мәчетне басана китерә уйламыймсың? Мөфтияткә бирделәр, мәхәлләсе юк, белмиләр нәрсәләргә, түбәсен капладылар. Акчасы белмим әле. Түбәсе башланган. Әйе, аны программага керттеләр инде. Тагын бер момент инде ал мәчет яныннан зиратка элек капкалар, баш капкалар шул яктан булган. Хәзер баш капкалар тигендә, элек баш капкалар менә хәзер Точмар заводы җирлегендә урнашкан. Менә киләчәктә шәһәрдән бит инде бөтен предприятиеләрне чыгарга уйлыйлар. Булар андый программа бармы монда? Менә бу мехчылар заводы, менә бу хәзер ул завод түгел, аны арендага биреп торалар хәзер. Әйе, ул шундый коммерческий помещение. Төп производство менә анда бер завод кына калган. Киләчәктә монда йортлар ниләрне чыгарга планы бар? Монда планы бар, аны Малайзия архитекторлары төзегән. Монда Идел буенда кым белән засыпка була, команда шәрик базары. Аңладым. Камиан силәп китермәс. Значит, бу мәчетләрнең әле киләчәге фотосы бармы? Күмәләшү булса да, монда кеше була, мәчет битендә ачыла. Әлбәттә, кеше янда нигә мин монда иттермәскә тиеш, хәтләнеп кирип, Йортларда төсерләр бәлки мәгълүм. Әйе, Малайзия компаниясе анда үзенә алачак. Фото. Бу 1986 елда ясаган фото. Татар әбие шундый, агач йорт шунда авыл чара.
Иске Таш мәчете. Бу Тукайның 100 еллыгына ясалган открыткалар. Һәм менә яңа бистәдә Тукай аның үги атасы монда яшәгән. Ул бу җирлектә яшәгән. Сәгъди бабай Әйе. Менә ул яңа бистә кешесе дә дип әйтеп була Тукайны. Тукайдан башка Асрамага бала бирәләр бит. Кәләпүшче. Авырыбыз дип Аның йортурына билгеләме? Юк. Йортурына билгеләме? Газизә абыстайлар. Тагын бер әйбер, менә бу ак мәчет янында уң ягында 10 метрдан икенче бер кызыклы урын булган. Хәзер ул юк. Ваисовчылар дигән хәрәкәтне ишеткәнегез бардыр. Гайнетдин Ваисовның йорты булган. Менә шул ак мәчет янында булган. Аны җиңәргәннәр, махсус җиңәргәннәр патша вакытында, аны кулга алдылар да җир белән тигезләделәр. Ваисовчылар турында архивта бик күп материал бар. Шул чыга караган. Бу 70-нче елларда аны штурм белән алганнар бу йортны. Ул бирмәгән, бирмәгән. Алар битендә дәүләт дигәннәр. Менә шундый безнең яңа бистә булды. Без эченә кермәдек. Эченә керсәк, тагын да кызыклы җирлекләре бар. Менә агач йортларны дип әйттем мен. Агач йортлар бар. Мехчылар фабрикасына да кереп була. Әнә уң якта карасагыз, шул водонапорный башня бик кызыклы урын. Зиратка да кереп була. Монда йөрерлек урыннар аз түгел. Әлбәттә, алар бик матур рәвештә түгел. Әмма ул шундый торгызылмаган рәвештә булуы да бер яктан үзенә тарта. Кызык йөрергә монда миңа үземгә кызык йөрергә, башка кешеләргә дә кызык йөрергә. Менә сул якта урнашкан мехчылар заводы, беренче һәм икенче фабрика завод түгел инде. Кайсы бер биналары инкыйлабка хәтле төзелгән булган һәм алар нигезендә шулай мехчылар һәм күннән эшли торган производстволар, җитештерү мастерскойлары булган, әмма алар кичкенәләр булган. Менә уң якка карагыз, тагын бер тапкыр ал мәчет инде ул безнең Ильяс хәзрәтләр. Менә күрәс тимер юл артында күрәс монда хастахана, 5нче хастахана, андагы җирлек Пләтән бистәсе дип атала. Пләтән генә. Бистә дип атаганнар, Пләтән генә дип атаганнар. Пләтәндә бик кызыклы шулай агач йортлар бар, 100 еллык, шундый милли бизәкле йортларны күреп була. Һәм анда ана күренә Әҗим мәчете. Әҗим мәчете ул завод мәчете дип атаганнар, 6нчы мәчет дип атаганнар. Ул инде Крестовниковлар заводы тирәсендә урнашкан яшәгән татарлар өчен төзелгән мәчет булган. Аның шәһәтле агач мәчет булган, үзе Әҗим мәчете 1896 елда төзелгән булган. Шундый Через Татарстан, через отель Татарстан. Һәм менә Пләтән ул бик кызыклы нинди яктан. Плетени дигән рус авылы булган ул җирдә. Анда руслар яшәгәннәр, әмма әкренләп татарлар күбәя башлаган. Һәм руслар ул яктан киткәннәр. Һәм ул татар бистәсе булып калган. Һәм хәзердә анда менә күпчелек яшәгән кешесе татарлар. Кызганыч инде кемдер татарча сөйләшә, кемдер юк. Менә шул бер абый инде өлкән яшьтәге әле сыйрларда да андыйлары да бар. Анда йөреп алсагыз, шундый җәй көне шундый бульвар шикелле бер урыны бар, матур. Больницада матур архитектурасы, шундый авангард стилендә. Анарсында ул Пләтән шул иске һәм яңа бистәнең чигендә шулай урнашкан җирлек итеп санала. Бу инде безнең автовокзал уң якта. Автовокзал урынында созлык булган. Автовокзалны 60нчы еллар азагында төзегәннәр.
Яңа бистәдә күп кенә сәүдәгәрләрнең җитештерү урыннары булган, мәсәлән, Замановлар, Аитовлар, Апанаевларның җитештерү урыннары булган, күннән әйбер эшләгәннәр, йоннан эшләгәннән әйберләрне, кул эшләнмәләре ясалган, Сәйдәшевләрнең дә анда производстволары булган, башкалар. Ягъни яңа бистәдә ярлы эшче халык кына яшәмәгән, анда миллионлаган капиталлар ясалган. Производстволары анда булган, яшәгән җирләре инде яңа бистәдән читтә булган. Әмма кайсы бер сәүдәгәрләрнең йортлары булган, Апаковларның йортлары булган, Рахманкуловларның йортлары булган, Ямашевларның йортлары булган анда. Санап китсәм, бер 4-5 сәүдәгәр, атаклы сәүдәгәр нәселләре шунда торган. Гади ярлы халык арасында. 60-70 еллар фотоларын карасаң, анда йортлар инде алар шундый тәбәнәк хәлдә, бер катлы йортлар инде, бай булмаган йортлар.